Кечкенә бүләк итәбез. Рәхмәт. Мына чиктер, мына. Hayırlı günler. Мен 620 участоктан. Демек инде сойлау участогында биздин барысы 1290 киши каралган. Бүгүнкү күндө инде илебиз турмушунда бик әһәмиятле вакыйгалар бара. Биз инде бүгүн президент сойлоолору һәм округ сойлоолору үткәрәбез. Халык инде бүгүнкү сойлоолорга бик тилеп катнаша, бик тилеп йөри, актив йөри дип әйтәсе килә. Һәм инде шундай тәскилә бүгенге сойлау участогында безнең бик тыгыз эш көне бара дип әйтәсе килә. Һәм барлык сойлаучыларга да, һәм инде үземнең шушы сойлауда катнашкан бөтен комиссия членнарына да саулык, сәламәтлек, озын гомер һәм бәхет теләп калам. Илебез тыныч булсын, күгебез аяз булсын, һәрвакыт рәхәт, мул тормышта яшик.